Кеше тормышында мөһим вакыйгалар шактый булса да, паспорт алу аеруча истә кала торгандыр. Чөнки нәкъ шушы мизгелдән син үзеңне тулы хокуклы Россия гражданины итеп хис итә башлыйсың. Жерлегебезнең 12 егет кызына Россия Федерациясы паспорты тапшырылды. Безнең киләчәгебезне тәэмин итүче, жерлегебезнең, республикабызның үсешенә үз өлешләрен кертүче шын гражданнар, шын патриотлар булар дип ышанып калабыз. Паспорт алу улы тормышка беренче җитди адым. Балаларны истәлекле мизгелләр белән тәбрик итеп, кулларына паспортларны балалар шагыйре Мөҗәһит Әхмәтҗанов тапшырды. Паспорт алу ул һәр гражданин өчен улы бер җаваплылык та һәм вазифа да. Менә шушы әйберне без чын күңелебездән аңлап эш итсәк һәм киләчәктә аңа паспортка тап төшермәсәк, төрле яклап та аны сакласак, аның үзебезнең кулларыбызда корал итеп тотсак, без һәр вакытта да паспортка карата үзебез лаеклы кешеләр булып калырбыз һәм бурычыбызны үтәгән булырбыз. Төп документ, фотографиялы документ, аңа инде бары тик сак караш кына. Аны югалтырга ярамый, башкача сызгаларга, бузгаларга ярамый. Яраксыз документка әйләнергә тиеш түгел. Альбом для рисования һәм блокнот для записи түгел дигән әйтәсем килде. Бердәм Россия партиясының мөһим бүлеге җитәкчесе Фәрида Гайнетдинова укучыларга символик бүләкләр тапшырды. Үзәк китапханә мөдире Айсул Мадиярова паспорт тышлыклары бүләк итте. Без долкынландык, нык борчылдык, нык сөендек. Инде паспортларын алдылар. Беренче тапкыр колга паспорт алу бик сөенечле вакыйга. Шушы паспортларын үзләренең Татарстан һәм гражданин Россия гражданины буларак яхшы гына зур горурлык хисе белән тапшырмыйча әйбәт кенә тормышта үз юлларын табып яшәсеннәр инде. 23 март көнне миңа 14 яшь тулды. Мин бүген паспорт алдым. Үзем мин Метре авылыннан паспортны саклап тотачакмын. Йөзләреннән сабыйлык чалымнары да китмәгән балалар бу көнне Россия Федерациясының тулы хокуклы гражданнары булдылар. Лилия Шаймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.